Яңалыклар чыгарылышы үшін башлап жиберді. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. 50-06 йортында тышканнар бар. Кимирүчеләр каян килгән, алардан ничек котылырга Гүзәл Габдуллина ачыклады. Раскольников урамында ремонт эшләре бара. Шәһәрдәшләр аның сыйфатыннан канәгатьме? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова ачыклады. Нур Ихлас мәчете янында мәдрәсә төзелә башлады. Анда кемнәр укыячак? Римма Әхмәтова белеп кайтты. Илледән 06 йортында яшәүчеләр подъездда тышканнар бар дип зарлана. Шәһәрдәшләр белдерүенчә, кимерүчеләр аркасында начар ис тора, тышканнар үз ояларын лифты янында ук кыра башлаган. Кимерүчеләр каян килгән, алар белән ничек көрәшергә Гүзәл Габдуллина ачыклады. Бүген дезинфектологлар, коммуналчылар сорауы буенча подъездда чираттан тыш чаралар уздырган. Биредә яшәүчеләр кимерүчеләрне еш очраткан, кайберәүләр капкыннарда куя башлаган. Көнбагыш майыннан чыга алмый. Саутын башын кестім де қойдым. Мусоркадан неден түші ол, мусоркадан түші, мусортығылар ремонт жасайларда пакет білет отыралар мусорны. Шол мусорны жібергенде подъездға неге түші. Шолай шыға түшкен, аты бұлай шықмасы ел. Соқланырға бір нәрсе білен де соқланмайбыз, нетмейбіз. Но түшқаннан қорқам, конечно. Үйге кіре көрмесінлер, Алла сақласын. Санитар-эпидемиология хезмәте айына 2 тапкыр барлык подъездларда да кимерүчеләргә һәм бөҗәкләргә каршы чаралар уздыра. Көзен суыклар башлангач, кимерүчеләр җылы эзләп подъездларга керә. В городе есть обращения, конечно, неоднократно. В квартирах, вот мы тоже, в других тоже управляющих компаниях. Есть и на 9-м, и на 8-м мышке. Если ниже этажом, вот мы недавно были по заявке, на 9-го этажа жалуются на мышей, спустились вниз, там овощи у них, мышки есть уже на 8-м, например, этаже. Заносят их все-таки и заходят они сами. Белгечләр әйтүенчә, тышканнар капчыкларга кереп бакчадан да кайта. Яшелчәләр саклый торган урын, чип ташлый торган урыннар кимерүчеләргә яшәү өчен уңай мөхит булып тора. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең инде булса проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек дәвамында эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне әйтегез. Безнең корреспондентлар сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Раскольников урамында яктырту баганалары урнаштырылмаган, ясалма киртәләр дә юк. Юл йөргәндә куркыныч ди шәһәрдәшләр. Машина йөртүчеләргә дә караңгы төшкәч җәяүлеләрне күреп алу читен. Исегезгә төшерәм, әлеге урамда ремонт эшләре дәвам итә. Юл хезмәткәрләре әйтүенчә, барысы да җиренә җиткереп эшләнәчәк. Ремонт кайчан төгәлләнер, сорауга җавапны хәбәрчебез Ләйсән Ханова эзләде. Раскольников урамында һава торышы әйбәт булганда иртәнге 7-дән кичке 7-гә кадәр эшлибез ди юлчылар. Күп кенә юл билгеләрен урнаштырганнар, яңа асфальт салганнар. Бирдә 3нче полосада барлыкка киләчәк. Тик шәһәрдәшләр машиналарын юлда калдырып кына эшләргә кыенлыклар тудыра. Әлбәттә комача булды, чөнки без инде аларны һәммәсендә әгәр дә инде башына алмыйбыз, шалтыратабыз, белдерәбез, алыгыз башыгызны инде кешеләр барыбер ул яктан киләләр, аңлыйлар, киләләр, апшагалар машиналарны. Инспекторлар белән тоже эшлибез, аларны инде теге чакыртканы юк, номерларын, квартираларын алабыз да инде барабыз. Ремонт барышында шәһәрдәшләргә юлда йөрү шактый уңайсыз, тик барысыннан да бигрәк аларны куркынычсызлык мәсьәләсе борчый. Самое главное, чтобы свет был. А то они сейчас в школу надо провожать, вечером надо поздно приходить из школы. Обязательно свет тут больше ничего, чтобы машины не гоняли, уж смотрели немножко. У меня вот муж в этот раз пошел, говорит, это самое, не останавливаться, я уж ему кулак показал, он остановился, говорит. Раскольников урамында әле күптән түгел генә юл транспорт һәлакәте булган иде. 2 баласы белән җәяүле кичү аша чыгып барганда әни кешене бәрдерделәр. Караңгы тиз төшә торган көзге көннәрдә урамның яктыртылуы аеруча актуаль. Утларны койсалар, яхшы булыр иде. Именно менә пешеходка и лежащий полицайлар опять кирәк булачак иде. Раскольников урамын яктырту эшләрен Татсвет оешмасы алып бара. Узакламый баганаларда ут булачак. Раскольников урамында ремонт эшләре план буенча 8 октябрьдә төгәлләнергә тиеш. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Ремонт арқасында жылылық бермеслерді бұршыла ГЭС бестесінің 8-4 Б йұртында шеушілері. Йұртта капитал түзгілендіру бара жылылық тұрбаларын яңағына алмаштыра башылағандар. Орында хабаршыбыз болып қайтты. Түш вакыты булгангамы эш урынында төзүчеләр юк, биредә яшәүчеләр белдерүенчә, эшчеләр биредә сирәк күренә. Ремонт 9-нчы кваттан башланган. Шунда ук тукталды да Ризифәр Галләмов. Салкыннар башланганчы барлык эшләре тәмамланмас дип бурчылар шәһәрдәшебез. Сомневаюсь, однако. Говорят, батареи хотели менять. Батарею Не меняют. трубы отрезали, батареи оставили. А на 9 этаже трубы металлические порезали, а батареи так остались старые. Не знаю, вот там пластику пытаются, говорит, кухня, не кухня. Пытаются. Долбили они. Ага, там долбили, это самое. А я не знаю. В комнатах пока еще они собираются менять. Капиталь ремонт вакытында иске металл трубаларны яңаларына алмаштыралар. Идарә итүче оешмада эшләрне вакытында тәмамлыйбыз дип ышандыралар. Төп проблема биредә яшәүчеләр эшчеләрне бүлмәләренә кертми. Многие снимают, многие сдают в общежитиях комнаты. Вот в этом только есть проблема. Например, собрались 9 стояков, на 6 стояках комнаты сдаются. Поэтому вот в этом только есть у нас небольшая проблема, но мы пытаемся ее разрешить. Везде в сроки будет все заменено. Ни одну комнату мы не оставим без отопления. 8-4 Б йортында шулай ук түбәне һәм су бирү системасын төзекләндерәләр. Быел агымдагы ремонт программасы хисабына подъездында ремонтларга телиләр. Гүзәл Габдуллина, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Бүгіннен шалы балар бақшаларына жылылық бире башладылар. Білгішлер түшке қадар яңа шәһәрдә урнашкан биналарда түштен соң иске шәһәрдә эшләде. Сәламәтлек саклау учреждениеләрендә жылылык узган атнада ук тапшырыла башлады. Чаллыда рәсми рәвештә жылы тапшыру сезоны иртәгә башлана. Шул хактагы башкарма комитет карарына Ринат Абдуллин кул куйды. Төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгында жылылык бирү буенча кайнар линия эшли. Шәһәрдәшләре зарлары, сораулары булса экранда күрсәтелгән номер буенча шалтырата ала. 48-нче комплекстагы Нур Ихлас мәчете янында яңа уку бинасы төзелә башлады. Мөхтәсибә җитәкчелеге белдерүенчә, Чаллы мәчетләрендә һәр елны 3000-нән артык кеше дин сабагы ала. Укырга теләүчеләр саны елдан-ел артуга бара, ә мәчетләрдә уку бүлмәләре җитешми. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебездән. Нур Ихлас мәчете янындагы бу урын байтак еллар буш торды. Ниһаять, хәзрәтләр аны файдалы эшкә кулланырга ният иттеләр. Биредә уку бинасы сафка басарга тиеш. Анда мәчет каршында дин сабагы өйрәнүче өлкәннәр һәм балалар укыячак. 8 класс булырга тиеш. Монда иншалла булыр бәлки. Имам квартирасы да шундыйрак дигән уйлар бар. Шул 2 этажлы булачак бу бина. Бу инде халык өчен менә шул урын җитмәгәнлек белән шундый бина салырга булдык. Нур Ихлас мәчетендә дин сабагына 300 кеше йөри, дәресләр намаз залында үткәрелә. Яңа бина төзелгәч, укытуны махсус җиһазландырылган классларда алып барырга мөмкин булачак. Төзелеш эшләре 2 атналык башланып киткән. Быел инде ният бар, менә шул кышка хәтлек нидән нулга чыгарырга, плита перекрытие ясап, шуның кебек. Аның инде менә буларак подвал кебек помещениесе да булачак нулевой, шуның белән. Пока барыла инде менә казыдылар. Хәзер бара инде эш, менә бу арматура салалар. Иншалла нахырында бетон кабул итәргә дигән ният бар. Мәдрәсә халыктан җыелган акчага төзелә. Бу изгешкә теләгән һәркем кушыла ала. Ярдәм күрсәтергә теләүчеләр 48-нче комплекстагы Нур Ихлас мәчетенә мөрәҗәгать итсеннәр. Рим Әхмәтов, Эльдар Шайдуллин, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Вывески любой сложности. Копи-сервис. ТК-105, цокольный этаж, телефон 36 70 28. Кировская обувная компания предлагает к вашим услугам полную реставрацию и восстановление женской и мужской обуви. Замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. На все работы дается гарантия от производителя. Представители компании принимают вашу обувь на реставрацию в городе Набережные Челны каждые 2 недели. Ждем вас 26 сентября в молодежном центре «Шатлык».